Җирнең кимүе. Изге Коръәндә Әр-Рa'д сүрәсенең 43-нче аятында түбәндәге юллар бар. Алар җирләрне кырыйларыннан киметә барганыбызны күрмиләрме әллә? Хөкем бирүче Аллаһ кына. Аның хөкемен туктата алучы һич юк. Ул хисапны бик тиз тота. Әл-Әнбия сүрәсенең 44-нче аятында булай диелә. Алар безнең, аларныкы булган җирләргә килгәнебезне һәм аны чит-читләреннән киметкәнебезне күрмиләрме әллә? Күргәнебезчә, бу ике аятта чит-читләрдән җирнең кимүе турында әйтелә. Хәзер монда сүз нәрсә турында барганлыгын аңларга тырышыйк. Җир чыннан да кечерәяме? Бу хакта безгә хәзерге фән нәрсә әйтә? Җирнең экватор буенча әйләнәсенең озынлыгы 40,055 чакрым, ә меридиан буенча әйләнәнең озынлыгы 39921 чакрым. Ягъни экватор буйлап җирнең радиусы 6378,245 чакрым тәшкил итә. Меридиан буенча радиус 6356,863 чакрымга тигез. Бу алар арасындагы аерма 0,3% дигәнне аңлата. Ягъни меридиан буенча радиус азрак. Ике аятта да киметтек түгел, киметәбез дигән аңлатманы куллануга игътибар итик. Моннан аңлашылганча, процесс дәвам итә, ягъни тамамланмаган. Аятта киметтек дигән сүз кулланылса, без бүген планетаны иң беренче барлыкка килгән рәвешендә күрер идек. Әмма алдан әйтелгәнчә аятларда киметәбез дигән гыйбарә бу әлеге процессның дәвамын аңлата. Планетаның беренче халәте аның бүгенге көндәге күренешеннән аерыла. Чөнки вакытлар узу белән ул үз күчәре тирәсендә әйләнеп кечерәйгән. Хәзерге заман фәне әлеге аятларның эчтәлеге чын барлык белән туры килүен испатлый. Бик күп микъдарда булмаса да, җир әйләнеп үзенең массасын югалта. Бу аятлар безгә шулай ук җир өслегенең кыскаруын күрсәтәләр. Тикшеренү нәтиҗәләре буенча бозлыклар эрегән саен дөнья океаны елда күтәрелә. Бу исә җир өслегенең бер өлеше су астына китә дигәнне аңлата. Хәзер уйлап карагыз. 7-нче гасырда яшәгән кешеләр, ягъни изге Коръән иңдерелгән вакытта, җирнең үз күчәрендә әйләнү нәтиҗәсендә планетаның чагыштырмача авырлыгын югалтуы һәм меридиан буенча җир әйләнәсенең кимүе турында белә алырлар идеме? Бозлыкларның эрүе һәм дөнья океанының артуы нәтиҗәсендә җирнең коры урыннары кимүен алар каян белгәннәр? Булар барысы да укый да яза да белмәгән һәм бу өлкәдә белгеч тә булмаган кешенең иҗат җимеше була аламы? Очраклы туры килү ихтималымы? Кеше моны алдан күрә ала идеме? Алда санап кителгәннәрдән соң җир, күкләрне бар кылган Аллаһ Тәгаләнең изге Коръәнне иңдерүенә шикләнә алабызмы? Бу изге Коръәндә чагылыш тапкан һәм галимнәр тарафыннан исбатланган бердән-бер аятлар түгел. Һәр фәнни ачыш ул уйлый белгән һәм уйларга теләгән кешеләр өчен яңа дәлил.